Омар бин Хаттаб халифа булган вакытта, аны адат буенча кайбер очракларда ул үз шәһәрен әйләнеп чыгадыр. Кешеләрнең хәлен белер өчен. Һәм шулай бердән-бер көнне барганда, бер өйгә караса, ул өйдә балалар утыралар, җылап нитеп, әнисе ашарга пешергән шикелле булып, суда ташлар булгатып утырадыр. Шул вакытта Омар бин Хаттаб сорау бирде: "Син нәрсә эшлисең?" ди. "Шәп ялганлыйсың" дигәч, теге әйтә: "Ашарга юк ди, балаларны ашыйсы килә. Шуңа күрә ди мин имештер ашарга пешерәм, балалар утыра-утыра йоклап китсеннәр өчен." Шул вакытта Омар бин Хаттаб китте үзенә, алды, әйтте: "Минем өстемә ди бер капчык он сал" дигәч, теге анарда эшли торган кеше әйтә: "Синең өстеңә салыймы, үз өстемә, үзем алып барыйммы" дигәч, Омар бин Хаттаб әйтә: "Кыямәт көнне син бит минем өчен җавап бирмисең. Шуңа күрә минем өстемә куй аны." Ашарга ризыклар алып, шул өйгә килеп, үзе ашарга пешереп, шул вакытта әйтте: "Бу өйдә елаган балалар елмайганча кадәр мин китмим" ди. Үзе ашатып, аннары чыгып китте һәм чыгар алдыннан теге хатын-кыз әйтте: "Син ди халифа урынына Омар бин Хаттабка караганда лаеклырак ул урынга" диде. Һәм Омар әйтә: "Кил ди иртәгә халифәгә." Ну, теге хатын-кыз килде дә, Омарны күргәч, Омар бераз каушап китте инде. Шул вакытта Омар бин Хаттаб әйтте: "Каушама, менә нәрсә телисең, шуны ал", һәм аннары ашарга биреп җибәреп, өйгә кайтарды. Шулай Омар бин Хаттаб шул кеше кем пәйгамбәрне үтерергә китте. Шул кылыч алып үтерәм дигәндә, Аллаһ субхана ва тааля аның йөрәген әйләндерде, иманга китерде. Менә шундый фигыльләрне караганда без уйларга тиешбез. Ни өчен? Ул бит бала чага түгел, уйный торган кеше түгел. Ул вакытта телевизор юк, Инстаграм юк, акылны әйләндерә торган нәрсәләр юк. Зиһен акыл бар, аңлый торган кеше. Ни өчен андый олы кеше шундый гамәлләр кыла? Ни өчен ул тормышын үзгәртте бөтенләй? Нәрсәдә сорау? Ни өчен? Нинди максат? Нинди ният белән? Ни өчен дигәч, гади җавап. Безнең динебездә, кардәшләрем, булай карасак, бөтенсе гади. Фақат тормышка кертү авыр. Һәм менә Омар бин Хаттаб шулай эшләде. Абу Бакр да күп амаллар кылды. Бөтен сахабаларга карасак, шулай изгелекләр кылды. Нәрсәдә сәбәп? Алар хакыйкый рәвештә Аллаһка иман китерделәр һәм кыямәт көнгә. Бу әлбәттә гади сүзләр. Мин дә бит Аллаһка да кыямәт көнгә ышанам дип әйтәсе килә. Шулай бит? Әлбәттә, Аллаһка ышанабыз. Ләкин аларның дәрәҗәләре шул яктан. Аңлаулары, Аллаһ барлыгына иман китерү, тақвалык, кыямәт көн булуын аңлау, ул зур дәрәҗәдә иде. Менә шул аны аңлау, шул тақвалык, шул дәрәҗәдә булуга карап, алар шундый гамәлләр кылалар. Алар куркалар иде кечкенә гына кылырга. Зур турында сүз бармый да анда. Алар урынына түгел, алар куркалар изгелекне калдырырга. Чөнки сез беләсез, газап ягыннан иманлы кешеләргә карата Аллаһ Тәгалә кайбер очракларда, әгәр дә кеше гөнаһ кылса, ул кешегә, иманлы кешегә Аллаһ Тәгалә изгелек кылырга бирми. Шуңа күрә ул җәза үзенчә. Әгәр дә мәсәлән сез изгелек кылдыгыз, гел бер кешегә ярдәм итеп, яисә тәһаҗҗүд намазга тордыгыз, я зикрләр тарттыгыз, һәм бердән-бер көнне аны эшли алмыйсыз. Иртәгә намазга тора алмыйсыз. Ул кешегә барып изгелек кыла алмыйсыз. Яисә үзегез фикерләдегез дә, ай, эшләмим дип әйттегез микән, үз кулыгыз белән булсынмы? Сорау туа. Бәлки, каядыр без хаталындык, хата кылып, Аллаһ Тәгалә безгә шул изгелектән ерак кылды. Шуңа күрә мусульманнарга карата Аллаһ Тәгалә кайбер чакларда җәзасын бу дөньяда бирә. Нәрсә белән? Изгелекне кылырга бирмәү белән. Шуңа күрә иртәгә намазга тора алмыйсың икән, кара фигыльләреңә, ничек яшисең син? Нинди гамәлләр кыласың? Бәлки гөнаһ кыласыңдыр, бәлки әнигә авыр сүз әйтәсеңдер, бәлки балаңа авыр сүз әйтәсең икән, гаделсез рәвештә, яисә хатыныңа, яисә иреңә гаделсез сүзләр әйтәсең икән, яисә эштә кардәшең белән әрләшеп нитеп калдыңмы икән, ул да безнең иртәнге намазга торуга әсәрен бирә. Изгелек кылуга шулай әсәрен бирә. Шуңа күрә нинди гамәл кылмыйк, нәрсә генә эшләмик, кардәшләр, без аңларга тиешбез. Аллаһка иман китерү һәм кыямәт көн. Бу без ике мотиватор. Нинди дәрәҗәдә без аны аңлыйбыз, аңлавыбыз, тақвалыбыз зур булса, шул дәрәҗәдә без изгелек кылып, гөнаһлардан ерак була башлыйбыз. Әгәр дә ул нәрсәләрдә бездә проблем булса, зәгыйфлек булса, ул безнең гамәлләребезгә әсәр бирә. Иптәшләр белән сөйләшкәндә без сүгенәбез, ямьсез сүз әйтәбез,
Теге урамда булган төрле сүзләрне оскорблять итеп утырабыз. Ул ни өчен? Ул нәрсә терелә? Менә шул Аллаһка иманга һәм кыямәт көнгә. Әгәр дә син моны рөхсәт итәсең икән үзеңә, мөселман кешегә шундый начар сүз әйтергә, яисә түбәнсетергә аны башка кешеләр алдында, шулай бит яшьләребез итә. Кабырчыкларда яшьләренә торганда бер-берсен үзен күтәрер өчен тегесен түбәнсетергә тырыша. Ә бит ул уйламый, Аллаһ субхана ва тааля моны күрә бит ул. Ул бит белә син әйткәнне, ул бит белә син эшләгәнне. Һәм шуңа күрә әгәр дә хакыйкый рәвештә бездә иманыбыз бар икән, Аллаһка кыямәт көнгә һәрбер гамәлне, һәрбер фигыльне, һәрбер адымны без аның турында уйлап эшләргә тиешбез. Шул призма аша эшләргә тиешбез. Шул вакытта безнең тормышыбыз төзәлә һәм әлбәттә кыямәт көне җавап бирә алабыз иншаллаһ. Аллаһ субхана ва тааля ярдәм белән. Шуңа күрә Аллаһ Пәйгамбер Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям күп хәдисләрдә кем Аллаһка иман китерде һәм кыямәт көнгә иман китерде. Шундый хәдисләр бар. Аятлар бар. Кем Аллаһка иман китерде кыямәт көнгә. Болай гына түгел ул. Әгәр дә хакыйкый рәвештә без анарга ышанабыз, иман китерәбез икән, димәк, шул рәвештә без эшләргә дә тиешбез. Ул нәрсәдән башлана? Белемнән. Белмисең, эшләмә. Белмисең, өйрән, анары эшлә. Белмичә нәрсәдә эшләргә булмый. Бер вакытта шулай бер бабай килде дә, тақвалык теге күсте, все, хәзрәт, давай, нәрсә булса да эшлибез. Һәр монарга әйтсәң, әйдә бийбез дип, бу бий башлый. Шуңа күрә әгәр дә тақвалык үсә икән, кеше ныгый икән, бу үзенчә бер опасность, әгәр дә белем булмаса. Бу белем белән булырга тиеш. Бар икән энергия, бар икән изгелек классың килә икән, гөнаһтан рәк буласың килә, өйрән ул мәсьәләне, тулысынча өйрәнеп, аннары тормышка ашыктыр, керт. Аллаһ ярдәм белән шул вакытта бәрәкәт була. Шуңа күрә кардәшләрем, Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә дә чын күңелдән Аллаһка ышанып, әлбәттә кыямәт көнгә ышанып яшәргә насыйп әйләсә иде. Чөнки әгәр дә ул чын рәвештә, чын күңелдән булса, без көн сайын матур сүзләр әйтеп, изгелек кылырбыз. Әгәр дә изгелек классыз килмәй икән, гөнаһ кылмыйбыз. Әгәр дә матур сүз әйтәсе килмәсә, без начар сүз әйтмибез. Менә шул аның әсәре. Нәтиҗәсе, савабы ул инде кыямәт көне булып, бу дөньяда рухи ризык булып безнең күңелләребезгә иншаллаһ кайта. Субханака Аллаһумма бихамдик, ла илаһа илля анта астагфирука ва атубу илейк.